60 58. Бүгенге көндә Татарстан башкаласында Казанда борынгы татар тарихына багышланган бер һәйкәл дә юк. Бу оят һәм хурлык. Оят һәм хурлык безнең мэрия өчен һәм һәм безнең гомумән Татарстан хөкүмәте өчен. Татарларның башкаласының урамына чыксаң, бу кая соң татарлар, кая соң татарларның башкаласы дип эзләп йөриләр туристлар. Кая соң монда татарлар? Татарча сөйләшмиләр монда. Татарча игъланнар юк, татарча һәйкәлләр юк. Бер нәрсә юк. Рәссамнар берлеге тәкъдим итә бу Олуг Олуг Мөхәммәднең һәйкәлен. Аны кире кагалар. Әмма ләкин ниндидер шикле җанварны, ниндидер хайванны куялар. Бу аңлашылмый. Бауманга чыгыгыз. Анда берәр татар игъланы күрәсезме? Берәр татар исе күрәсез, исе сизәсезме сез анда? Бер татар сүзе ишетәсезме сез анда? Ул урыс шәһәренең урыс урамы нәрсә инде?